Күзгі көршісіна басамын да, әнкей, сенің білән сөйләшәм. Шолук күзләр, шолук җыерчыклар, еллар үткән, мин дә үзгәргән. Әнкәй, ә син хәтерлисең микән? Хәтерлисең, күзләр яшьләнә. Әйтеп аткан идем кызуланып, өйрәтмә син мине яшәргә. Менә ни, ул көн килеп җитте. Миңа бүген нәкъ шул сүзләрне күзләремә карап улым әйтте. Белсәң иде ничек түзгәнне. Әнкәй, бәгырем, әгәр булдан алсаң, кичер мине тиле казанына. Аңлатсам да сүзләр җитмәс сизәм, кочаклыйм да елыйм улымыма. Әнкәй, менә бүген минем искә төште. Ул чак миңа 15 яшь иде. Җәйге төннең үткәнен дә сизми, иртә белән генә керелде. Ә син әнкәй, күз дә какмагансың. Каршы алдың мине ишектән. Йылы-йылы тиргәгәнең әле, менә хәзергедәй ишетәм. Әнкәй, ул чак мин үз-үземә бик зур үскән кебек тоелдым. Ничек инде син мине аңламыйсың? Әнкәй, мин бит инде хәзер зур булдым. Әнкәй, бәгырем, әгәр булдан алсаң, кичер мине тиле казанына. Аңлатсам да сүзләр җитмәс сизәм, кочаклыйм да елыйм улымыма. Хәер, әнкәй, мондый хатирәләр яши-яши шактый җыелды. Син кисәттең, кайнар күз яшьләрең рәнҗеш булып миңа коелды.